Showbiz тапшыруының чираттагы чыгарылышын сезгә мин Фәннур Фатыйхов җиткерәм. Татар эстрадасында нинди хәлләр икән? Хәзер барысын да сөйлим. Төзүчеләр көне уңаеннан бүген Ярчаллы шәһәрендә төп мәйданда татар эстрадасы артистлары белән шәп концерт узачак. Биредә Риза Зинира Рамазановлар, Ландыш Нигъмәтҗанова, Миндияр Шаймарданов, Илмира Нәгыймова, Айрат Сафин, диджей Радик һәм Дүнә Тимергалиева, Рафаэль һәм Динә Латыйповлар һәм башкалар булачак. Бәйрәмнең алып баручылары Айрат Ильясов һәм Гөлназ Сәфәрова. Концертның оештыручылары Татар радиосы, радиостанцияләр шелтәре һәм Татмус ТВ телеканалы. Рәсми партнерлар Сага 24 һәм Күскә ягулык ягу станциясе. Әлеге мотор тамашага рәхим итегез. Ришат Төхвәтуллинның Instagram аккаунтында Азербайҗан башкаласыннан фотосурәт пәйда булды. Кичкенә чакта парта артында утырганда шулай сәяхәт итәрмен дип башыма да китермидем дип яза ул. Бакуда ял итәм икән, нинди дә булса эшләр буенча йөрим икән Ришат, анысы безгә караңгы. Нәрсә эшләсә дә эшләсен. Иң мөһиме юллары уң булсын дип телибез без аңа. Алсу Азат Фазлыевларның тормышында зур сөенеч. Гаиләләре тагын бер кешегә арткан. Сүз Алсуның энесе турында. Дөресрәге аның әти булуы белән бәйле. Алсу үзе бәби тапканнан да сөенебрәк үзенең хисләрен безгә җиткерде. Мин тәти булдым. Энемнең малае туды. Безнең нәселебездә дәвам итүче даже үзебездә аңлап тора алмыйбыз, әле энекәшебез безнең өчен дә бик кичкенә генә иде. Хәзер энебезнең дә малае бар. Илсия Бәдретдинова балаларны бизнесмен булырга кичкенәдән үк өйрәтә. Авылда һәрбер эшләнгән эш өчен ул кичкенә балаларга 10 сум акча түли икән. Мәсәлән, савыт-саба юдымы 10 сум, чүп ташладымы тагын акча түли. Бу хакта җырчы Instagram аккаунтында үзе язып чыкты. Тулырак мәгълүматны сез аның сәхифәсеннән кирип белә аласыз. Әле алда тагын ярты ай җәй көтсә дә, җырчылар инде яңа сезонга концерт афишларын куя башлады. Иң беренчеләрдән булып Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов һәм Әнвәр Нургалиев җитеште. Гүзәл белән Илдар яңа сезонда «Үскәч» дип аталган программаларын тәкъдим итәчәк. Ә менә Әнвәр күптән түгел генә чыккан җырының исемен кулланырга булган «Соң димә» дип аталган концерт афишлары инде Instagram шелтәрендә таралды. Башка җырчылар да җитешеп, бик тиздән афишларын элә башлар дип көтеп калабыз. Бүгенгә менә шулар иде. Мин Фәннур Фатыйхов сезгә бар яңалыкларны да сөйләдем. Showbiz, без йолдызлар турында барысын да беләбез.